Исим нэр бақшасында. Хадишанын исимы үстында гілләр үсе, Қышлар сайрый, isə bir біркіл лісе. Яңрап шыққан ямли тауш қша-қша, Баш үстында арухлар іше, ниша-нише. Хаят туташ, Ауызыңнан инжи ява, Синең белән бер сөйләшү дартка дәва. Зангар улы күзләреңне бер серпәсәң, бит инде, бүтән адам хуштан ава. Татар isemnäre süҗлегеннән гыһаре фине караган бүлекчәсендәге исемнәр белән танышганда, Şayxzada babишниң хадисә, хаят исемнәрене нақтап язган ана шундый шигырь парчалары хатирага килә. Албатта, Бу бүлекшәдә ихтибарны җәлеп итәрлек аһәңле һәм мәгънәле башка исемнәрдә күп очрый. Кайберләрен мәгънә аңлатмары белән бергә китереп үтик. Халид, Халида. Манги яшәр, үлемсез һәм ипташ мәгънәләренә ия исемнәр. Хабиб, Хабиба. Сөйекле, сөйенгән. Хабир, Хабира. Хабардар, билимли. Хаким, хакима, ақыл, БИЛИМ, фикір иесі. Халил, яқын дус, шын дус. Халим, халима, сабыр, юмышақ, тынақ. Хамид, хамида, мақтаулы, мақтауға лайықлы. Ханиф, ханифа, туғры күңілі, шын нысы Хасан, хасана. Яхшы, шибар, куркам. Хуршида, яҡты ҡыяш, яки ҡыяш кебек ҡыз һәм башҡалары. Хәҙер сүзлекнең нәүбәттеге мәбулүкчаһына күс салыҡ. Анда ч ши хәрефенән башлана торган исемләр топланған. Хамалар араһында зурғына урынлы бөрнгү төрки татар йылы исемләре алып тора. Шоҡмоҡ, тордашы шоҡмағыш шақма шағып ұт шығармақ. Профессор мәрсаттар фаңнатқанша, бұрынғы заманларда түркі қабилелерді балаға ісім құшқанда шақма шағу ғадаты болған. Біреу шақма шаққан, әйкінші біреу ісім әйтіп тұрған. Қайсы ісімні әйткенде шақмадан ұшқын шықса, балаға шол ісімді құшатырған болғанлар. Бұрынғы түркілер бүріні, изге қайван, өзлерінің татымы, нәсел баш итеп санағанлар. Бүре сүзенең яки аның синонимнарының кеше исемнәре булып та йөргәнлеге турында без әйткән идек инде. Шундый сүзләрдән тагын берсе шон, Бу исем яки аның катнашында ясалган шон бай, шон бар, шон гыл, шоныш кебек исемнәр ир баларның явыз кишләргә һәм душманнарга бүре кебек куркыныч булуын тилеп кушылганнар. Алар хәзер Чанов, Шанбаев, Шанбарисов, Шангулов, شان шо сақланып сакланып киләләр. Шоп ай борынгы төрки телләрдә ягъни яхшы ат дан сүзенә ай шоқру инде шу бу йөрәү кушымчасы ялғанып ясалган элекке төрки исем. Баланың тормышта дан яхшы исем казанып казанып тиләп кушылган татарларда, мариларда, чувашларда, һәм русларда чапаев фамилиясендә сакланган. Сүзләрнең архаик мәгънәләрен, борынгы юла, гырыф гадат элементларын чагылдыру җәһәтеннән шал, шук, шура компонентлары катнашкан исемнәр кызыклы. Идел камы булгарлары телендә шал сүзе элеккә таш мәгънәсендә йөргән. Шал бай дигән исем баланың таш таянык һәм бай булуын тирәү мотивын аңлаткан. Күшмә тормыш вакытларында шаллы, ташлы тугайда туган ир шалтуға есімін құшатырған болғандар шуқ сөзіне келсек ол бик көп деген мағынаға ие шул ұқ уақытта бір мәжуси бәйрәм есім болып та ерген шуқ бәйрәмі күніні кішілер орамнарға шығып бір бірсіне су себішкеннәр қырға шығып бұтқа пішіргеннәр яңғыр шақырғаннар бұйыла бізді яңғыр бұтқа сесім білен де Болгар татарлар шук бәйрәме көннә туган ир балаларга шук, шукай, шукан, шукхан кебек исемнәр кушканнар. Хәзерге көндә очрый Чуков, Чукин, Чукаев, шуканов и шиф фамилиялар ана шул исемнәрдән барлыкка килгән. Шура сүзен аңлатуда әле соңгы вакытларга кадәр белгечләр арасында төрле карашлар ясап килде. Моның сәбәбе бу сүзнең төрле заманнарда төрле мәгънәләр белдереп йөргән булуында. Хәзерге сүзлекләрдә аның кол, хезмәтче, игенче, батыр, дружина члены, дус һәм башка мәгънәләр күрсәтелә. Шура сүзе безнең борынгы исемнәребездә еш очрый. Шурабай, яки бай шура, шурабак, яки бик шура, шура булат, шурагыл, шуракай, шураман һәм башкалар. Гомар Саттаров күрсәтеп үткәнчә, шураман исеме шура батыр сугышы дигәнне аңлата ол Қазан шаарының 16-17-ші ғасырларындағы сон алу кенегаларын